أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә безгә мөрәҗәгать итеп, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Я әйюһәлләзина аману иҗтәнибу кәсиран минәз-зан. Әй иман китергән бәндәләр, фикерләр кеше турында, башка кеше турында төрле-төрле фикерләрдә булудан сакланыгыз. Инна кәсиран минәз-занни исм. Чөнки фикерләрнең күпчелеге гөнаһ. Вә ла тәҗәссәсү вә ла ялгаб багдукум багдан. Бер-берегез артыннан җәсүслек кылмагыз, ягъни шпионить итмәгез, һәм шул ук вакытта гайбәт сөйләмәгез бер-берегез турында, ди. Әюхиббу әхәдукум әйәкүлә ләхмән мәйтән әхихи. Ягъни берегез үзегезнең кардендәшегезнең, үзегезнең туганыгызның мәетеннән бер ит кисеп ашарга телисезме, ди. Күрәсез, сезне ничек җирәндерде бу мәсьәлә, ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән тәкъва булып куркыгыз, инналлаһа гафурур рахим. Аллаһ Тәгалә һәр вакытта да гафурур рахим, ди. Гайбәт мәсьәләсенә килгәндә, бер кешенең артында яки бер кеше монда биредә булмаганда аның турында бер сүз сөйләү, яки аның турында бер начарлык сүз сөйләү, яки аның турында төрле фикердә ниндидер бер фикер йөртү. Шуңа күрә Иҗтәнибу кәсиран минәз-зан ди. Күпчелек фикерләрегездән, фикер йөртүдән, бер-берегез турында фикер йөртүдән сакланыгыз ди. Чөнки күпчелек фикернең гөнаһ икәнен белеп торыгыз ди. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Гайбәт бик начар нәрсә икәнлеген Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә әйтә. Нәрсә ди? Иякум вәл гайбәту. Ягъни гайбәттән сакланыгыз. Чөнки Бу иң зур бер гөнаһ, әшәддү минәз-зина, ди шушы хәдисендә. Ул шулкадәр кабахәт бер нәрсә, зина кылудан кабахәтрәк гайбәт сөйләү. Бер-берегез турында гайбәт сөйләмәгез. Әл-фасику, бер фасик шушы гайбәт, ла гайбәту ди. Әл-фасику ла гайбәту ләһу. Ягъни бер фасик кеше гайбәт сөйләде исә, аңа харам түгел. Чөнки ул болай да фасик. Фасик кешеләргә харам түгел. Кабахәт кешеләргә харам түгел гайбәт сөйләп йөрергә ди. Ничек күп Аллаһ Субхану Тәгаләнең Расуле шушыны безгә белгертте. Аллаһ Тәгалә хәтта үлгән кешенең мәетеннән ит бер кисәк ит кисеп ашау дәрәҗәсендә чыгарды. Төрле фикерләрдә булмагыз. Бер-берегез турында фикер йөртсәгез, ул сезнең начар бер гөнаһка китерер. Аның турында начар уйласыз, сөзан бер начар фикер йөрттегез исә, исм ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу нәрсә ди? Буның дәрәҗәсендә бу зинадан да кабахәтрәк ди. Зина кылудан кабахәтрәк. Зина нәрсә? Зина өчен менә Аллаһ субхана тәгаләнең газабы олы гөнаһлардан керә. Гайбәт димәк олы гөнаһлардан китә. Кеше үтерү, аракы эчү, зина кылу, дуңгыз ите ашау, гайбәт сөйләү олы гөнаһлардан. Хәтта инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә әнә, фасик кеше сөйләсен гайбәт ди. Ягъни нәрсә ди? Фасик кеше сөйләсен гайбәт ди. Фасикка харам түгел димәк. Әгәр бер кеше гайбәт сөйләде исә, димәк, анарга харам булмый. Ни өчен? Чөнки ул фасик, гөнаһкар, бер кабахәтлектә йөри торган кеше димәк. Гайбәт сөйли торган кешене, әгәр гайбәтен ишеттегез икән, димәк, бу кеше бозыклык юлында йөри, анарга харам түгел сөйли. Шулай ук инде әнә әгәр дә бер кеше оят чапанын салды исә ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер хәдисендә, анарга харам булмас гайбәт сөйләү ди. Ягъни оятсыз кеше шулай ук харам сөйләр ди. Ояты булмаган кеше. Чөнки башка бер хәдисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әл-хая минәл иман ди. Хәя, оялчанлык, ул иманнан. Әгәр дә бер кеше оялчанлык чапанын салды исә, оялчанлык киемен салды исә, димәк, анарга харам булмас гайбәт сөйләргә. Нәрсә дигән сүз? Оялчанлык иманнан булды дигән сүз, оял, оятсызлыкка керде исә, димәк, имансыз дәрәҗәсенә төште ди. Хәтта инде оятсыз кешене, гайбәт сөйләүче кешене Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шундый дәрәҗәгә күтәреп, ягъни хәтта Яки киресенчә әйтсәк, шундый дәрәҗәгә төшереп, инде ул хәтта иман чыгып киткән, имансыз дәрәҗәсендә ди. Әйтә бит, арак эчкән кешенең иманы чыгып тора, зина кылган кешенең иманы чыгып тора, гайбәт сөйләгән кешенең дә иманы чыга. Иманы китеп тора. Алла сакласын. Ягъни Коръәни Кәримдә Аллаһ Субхану Тәгалә үзе, Пәйгамбәребез саллаллаһу бу мәсьәләдә үзе әйтә. Кем гайбәт сөйли ала икәнлекне шуннан чыгып без фикерлибез. Димәк, кеше диннән ераграк, Аллаһ Тәгалә каршында тәкъвалыгы юк, курыкмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйткән бер фасык, фасыклыкта, оятсызлыкта йөри, имансызлыкта һәм шул ук вакытта инде шулардан бер фикер йөртеп әйтә алабыз. Димәк, бу кеше Алла Тәгалә турында уйларга вакыты юк, гыйбадәткә вакыты юк, чөнки гыйбадәт кыла торган, зикр, тәсбих кыла торган, Алла Тәгалә турында, Алла Тәгалә юлында йөри торган кешенең вакыты юк гыйбадәт сөйләргә. Тагын бер нәрсә, ул кеше турында сөйләп, ул кешенең ниндидер бер гайбәтен сөйләү сиңа нинди файда бирә? Ул кеше начар икән, начар ул үзе җавап бирә. Бер кешенең гөнаһысын икенче кеше күтәрми. Аллаһ Тәгалә каршында ул җавап бирә. Аның начарлыгы турында сөйләп, сиңа нәрсәң арта синең? Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер хәдисендә кыямәт көнне шундый халык килеп чыгыр ди. Үзләренең зинадан туганлыклары белән мин зинадан туганмын дип мактанып йөрерләр ди. Һәм икенчесе гайбәт мәсьәләсендә килә. Ягъни гайбәт сөйләү шул дәрәҗәгә менер ди, бөтен шушы гайбәттә булырлар ди. Бер-берсенең гайбәтен сатырлар. Оялмаслар, курыкмаслар. Бу кыямәтнең галәмәтләреннән ди. Аллаһ Субхану тәгалә һәрбер кешегә дә үзенең тормышын биргән. Бер кешенең тормышы икенче кешенекенә ниндидер бер тәэсир итми. Ата-ана гөнаһы өчен дә бала җавап бирми ислам динендә. Шуны да белергә кирәк. Бер кеше өчен дә икенче кеше җавап бирми. Һәрбер кеше үзенеке өчен үзе җавап бирә. Шуңа күрә аның турында яхшы иттереп сөйләүдә, начар иттереп сөйләүдә, менә әүлиялардан сөйләшеп утыралар, берсендә дә бер әүлия үтеп киткән вакытта сез ди, теге фәлән кеше турында сөйләшәсез бугай ди. Без бит аның турында яхшы якларын гына сөйләшәбез ди, теге башкалар әйтәләр. Яхшы яктан тотынып, бөтен кабахәтлекләрен эзли башлыйсыз ди. Ягъни, теге фәлән кешене беләсеңме син? Беләм, бик әйбәт кеше, бик әйбәт кеше. Менә шундый эшләр эшләде, мондый эшләде. Кара, бер кимчелеге дә бар бит аның дип китә. Аның кимчелеге китә-китә, юк, ул шушындый, тегендей, мондый, ахыр чиктә гайбәт шуның белән тәмамлана. Ягъни гайбәткә әйләнә, аны каһәрлиләр, аны сүгәләр, аның начар якларын карыйлар. Бер кешегә генә әгәр дә күрәсез икән, яхшы яклары белән дога кылыгыз да, анарга хәер ихсанны, тагын да иманны артуны теләгез. Бер кешенең начар икәнлеген күрдегез исә, бер гөнаһка батты исә, я Раббым, тәүфик бир шунарга дип сорагыз ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи. Һәм без дә һәр вакытта да я Раббым, тәүфиксызларга тәүфик бир. Аллаһумма гөнаһкарларның гөнаһларын гафу ит. Һәр беребезне дә туры юлдан сиратул мөстәкыймнән аерма. Син риза булган, синең сөекле тугры кулларың булып яшәвебезне насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина азабнар.